Очырға мине иреттен син, иңләремә куйдың канатлар, мәхәббәтең белән, назлар белән, рәхмәтләрем әйтәм кабатлап. Бер дә туймам ихлас сөйләтәм, бер дә туймам сөю назлардан. Бер җыр булып килеп кергән идем, нурлар сибеп җылы язларда. Яшьлегемә кайткан кебек булдым, искә төште чәчкә исләре. Күзләреңгә синем карап тордым, озак карап тордым хисләнеп. Бары канатлы булгач, рәхәт икән, бәхетләрем күчте иңгемә. Шуңа күрә очам канатланып, кояш балкып торган күгемә. Автор Гөлнур Галимова.